TV. Selam dostlar. Nihayet bugün kelib жетті. Бүгіннен башлап her шимбә иртәсен гадәттәгечә сезнең белән мин Булат Бәйрәмов каршылармын. Ашыйсы килгән пешерер, җиңәсе килгән катнашыр. Бу сезонны шушы девиз белән башлыйбыз. Ләкин беренче кунагыбыз бер дә ашаган кешегә охшамаган. Үзе спагетти кебек булса да, тән авырлыгы бөтенләй юк диярлек. Бу инде бик күп хуҗабикәләрнең хыялы дөресрәге аның тән авырлыгы. Микрофонга сөйләп тамак туйдырып булмый дигәннең ачык мисалы артист, юморист, пародист Рамил Шарапов. Рамил, рәхимит. Сәлам. Сәлам, каршылыгыз Рамил Шарапов. Я, Рамил, безнең тапшырыбызның кагыйдәләре үзгәрде. Ләкин бер кагыйдәсе үзгәрешсез калды. Һәр кунагыбыз бүләк белән килергә тиеш. Ул бүләк безнең карыбыз. Хәзер инде кыз карыбыз вакыты, карыбызның иң тәмле вакыты. Һәм инде концерт башланганчы мин бераз карыбыз сатып алдым. Һәм инде миңа нинди исем кушкан булыр идең? Бер төрле Рамил бек, Шарип Жанов. Шарип Жаннан. Шарип Жапов. Сиңа Шарип Жаповтан иң оригинал бүләк. Ул да булса карыбыз гади түгел. Күрсәт инде кайчан. Һәм инде топ клип тапшыруыннан сиңа күчтәнәш. Күрдеңме карыбыз? Юллаган тәмле көрәш дип язылган дип токлеп. Ул бит тәмле көрәшкә, сиңа түгел, тәмле көрәшкә. Әйтергә дә онытқанмын икән сине, артист, юморист, пародист дигәндә, минем коллега Рамил Шарапов. Рамил, бик зур рәхмәт. Без бу карбызны бәлкем син җиңсәң, бүген тапшырда син җиңсәң, әле кисеп, ортала ярып сыйланырбыз. Рамил, белгәнеңчә бездә зур үзгәрешләр. Син сизәсеңме менә беренче үзгәрешне? Сиздем мин, Булат. Безнең сизәсеңме? Конкуренция булмыймы әллә? Юк, синең конкурентың бүген юк. Дөресрәге бар инде ул. Менә бүгеннән башлап безнең тапшырыбызга килгән артистлар, җырчылар, алар тамашачылар белән көрәшәчәк. Ягъни бер тамашачы юлы рецептын, фотосын син инде шул рецепт буенча әзерләргә тиеш булачаксың. Шул ук ризыкны. Барып чыкса, син җиңәсең, барып чыкмаса, ул җиңә. Мин кайтатып. Бүген юк, туктарам, тукта. Бүген сиңа каршы Зәйдән Наилә исемле туташ көрәшәчәк. Әгәр дә ул юллаган рецептны син башкарып чыксаң, Күкмара табасы да бу төп приз. Күкмара табасы да син алып килгән бүләк тә кире сиңа бирәбез. Әгәр дә башкарып чыга алмасаң, Күкмара табасы да һәм инде син алып килгән менә шул күчтәнәч карыбыз да Зәйгә Наиләгә китәчәк. Әнә шулай. Булат, мин сине алдан сөйләгәннәрен уже оныттым. Нәрсә аңлатмакчы идең син? Син бүген пешерергә тиеш булачаксың. Наиләнең рецептын әзерләргә тиеш булачаксың. Рамил, син әзерме? Әзер. Әзер булсаң, әйдә синең көндәшең белән танышыйк. Игътибар экранга. Наилә Рәсәй башкаласында туа. Ыгы-зыгылы Мәскәү ритмында яшәгән Наилә бу тормышта ике нәрсәне өнә бетерми. Ул бөкеләрдә утыру һәм плита артында 1 сәгатьтән артыграк басып тору. Шуңа күрә тиз генә бәрәңге пешерү, тыкмаш пешереп ашау аның өчен иң кулае була. Бөкеләр белән дә мәсьәлә шишелә. Наиләне сөйгән яры кияүгә чакырып Зәй шәһәренә алып кайта. Бүгенге көндә Наилә яхшы әни, тормыш иптәше һәм менә дигән пешекче. Я, Наилә белән таныштык. Ниләр уйлыйсың? Көндәшең турында. Крута. Крута Мәскәүдән Зәйгә кайткан, күрдең, а? Конечно. Димәк, син әзерме аның рецептын күрергә хәзер? А? Әзер. Кара, менә. Ул юллаган рецепт. Нәрсәләр бар дип уйлыйсың монда? Әйт хәзер. Ингредиентлары нәрсәгә охшаган монда? Бу бутка охшаган. Ярар. Мотор тәлинкәсендәге бутка. Ит куелган, әме? Монда ит бар. Бар, ул беләсеңме, сиңа ярдәм итәм, ул фарш. Ит тарткычтан чыккан ит. Фарш дип аталган. Так. Фарш. Бәрәңге берсәк күренгәли. Бар, бәрәңге. Менә монда кызыл помидор димәк. Бар, помидор да бар. Менә калган аңлашыла. Менә бу өстендә нәрсә ул? Өстендәме? Монда. Син нәрсә дип уйлыйсың? А? Шәпсез татарлар сорауга сорау белән җавап бирәсез ди. Сез ничек уйлыйсыз ди. Нәрсә дип уйлыйсың, әйдә? Әйт. Ну, бу теге ни шул? Мен сиңа ярдәм итәм. Лада Седан.
Баклажан. Баклажан. Баклажан өстендә нәрсә? Баклажан, ну баклажан сәнәрсә куялар инде. Гадәттә бөтен хуҗабикәләр дә аларның инде бөтен ризыклары тәмле булсын өчен. Алар майонез, сыр, майонез. Сыр, шул майонез. Мин шул дип уйлыйм. Мин беләм, әйе. Шундыйрак әйбер. Ага. Бик тәмле була. Исеңдә калдымы? Калды баклажан. Әйдә, баклажан бәрәңге, помидор, суган булырга тиештер дип уйлыйм. Суган исе килә бит инде булай. Әйе. Сап. Елысы килә башлады. Ну, син истә калдыр, самый главный. Син истә калдыр. Мин гомумән әлеге тапшыруларда дип әйтик, тәмле көрәштә тамашачылар сезнең өчен булачакмын. Я, киттек, әзерме? Әзер. Әзер булсаң, пешерә башлыйбыз. Ярамил, барлык төрле ингредиентлар да өстәлдә. Пешерә башла. Рецептка пешергәндә исемдә уйласам була, яме менә. Бу рецептка без әлбәттә аның шын исемен беләбез. Зан син әйтергә тиеш түгел. Үзеңнең исемеңне тәкъдим итәргә тиеш безгә. Наилә Мәскәүдән. Әйе. Димәк, син миңа подкастка бирдең баклажан дип. Булсын ул Мәскәү баклажаны. Мәскәү баклажаны рецепты. Кабул ителә. Әйдә, турый башлыйсыңмы, кисә башлыйсыңмы? Менә монда берәр нәрсә эшләт инде син аны. Рецепттагыча булсын. Ә мин син турый башлаганда тапшырыбызның генераль спонсоры турында да 1, 2, 3, 4, бәлкем 5, 6, 10 матур сүзләр, теләкләр әйтермен. Димәк, тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Һәм инде Германия технологиясе буенча бездә Россиядә җитештерелә. Һәм дуслар, уңайлылык өчен әлегә сез заманча шәп савыт-сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Карагыз әле менә. Без сезнең белән җәйге ял вакытында Кукмара менә шундый тренди стайл дигән яңа линия табалар да савыт-сабалар чыгара башлаган. Шундый шәп, шундый иситкеч, шундый рәхәт монда кыздырырга, пешерергә. Зур рәхмәт аларга менә шул табалары өчен. Һәм инде менә шундый таба өчен Рамил дә керәшә бүген. Һәм әлбәттә инде 8-гә төшерәм Зәйдән, Наилә. Наилә дә керәшә. Я, Мине харап итте Наилә. харап итмәде, ул сиңа ярдәм итә. Ярдәм итә, пешерергә өйрәтә сине. Наиләкәй. Әйе. Күкәй кыздыра торган рецептны гына җибәргән булсаң, күпкә чайларак булган булыр иде. Тапшырыбызның инде концепциясы үзгәргәч, бераз гына аш бүлмәсендә үзгәртергә туры килде. Җиһазларны сез инде күреп торасыз. Һәм моның өчен без, журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебелигә мөрәҗәгать иттек. Һәм алар менә шул әлеге шәп өстәлләрне, менә бу мебельләрне китереп, җыеп, урнаштырып та бирделәр безгә. Һәм гомумән Центр мебели турында шуны да әйтеп узыйк. Кулай бәядән һәр төрле җиһаз җитештерәләр. Әле шунсын да тагын бер ассызыклыйм сезгә. Бары тик сентябрь аенда гына Центр мебели барлык төр җиһазны бушка алып килеп бирә һәм бушка җыеп та урнаштырып та куя. Мөрәҗәгать итегез тизрәк. Бары тик сентябрь аенда гына бу акция булачак. Зур рәхмәт спонсорларыбызга. Рамил, Әү. синең җәй айлары, беренче сорау әлбәттә инде гадәттәгечә. Әле безнең бит яңа сезонда беренче тапшыру. Нәрсә эшләп узды? Җәй көне. Карбыз сатудан тыш дип әйтик. Карбыз сатудан тыш, баклажан турау түгел. Ну, мин күбрәк җәй көне балык тоттым инде. Балыкка йөрдем. Баклажан дигәннән дә белдерим әле башта, яме. Бик тигез туры Рамил сине хатын эшләтәмәлле иде, кара. Барса тигез. Әйдә мин генә эшлим анда. Өйдә син генә эшлисең, син генә туендырасың. Юк, җәй көне хатын тещага кайта, кунакка. Өйдә син үзең генә каласың. Мин үзем генә калам. Чынлап. Шуңа күрә мин гел баклажан турый. Рамил сөенечтән. Баклажан турый. Баклажан. Ярар, балык тотам дидең, онсы бер. Әйе. Балык тоттың һәм Һәм тагы балык тоттым. ике генә Ну, мин җәй буе балыкта. Син сторисларны карап барасың Instagram. балыкта, футболда. Футболда, һәм инде безнең җәй көне банкет сезоны. Бәйрәмнәрдә. Һәм инде әлбәттә съемкаларда топ клип алып бара башладым бит әле яласың. Әлбәттә. Минем коллега дип юкка гына әйтмәдем, дуслар. Димәк, топ клип, балык тоту һәм футбол һәм бәйрәм. Бәйрәм, әйе. Бәйрәм. Кайсында зуррак уңышларга казандың дип. Күбрәк балык тоту. Ну, мин Ну, ничә әйдә, ярар. Иң зур балыгың синең. Ул да булса, июнь, юк. Менә мондыйрак. Менә мондыйрак. Менә юк, менә Юк, мондыйрак. аяз, мондыйрак булсын инде. Әйе. Ярар. Шундыйрак. 4-700 сазан тоттым мин. 4 кило да 700 грамм, 2 штук. Берсе 4-600. Бу Берсе динамит белән шартлатып электр. Юк, бу донка белән кормушка, крючоклар бар анда, кармак та бар еще. Донка дип атала. Борчакка тотабыз кукурузга. Я.
4-тә 7 бу булды Татарстан. Бу булды Буа шәһәре, безнең Адав Толымбай дигән авылда Зия дигән елга бар. Безнең күрше Наил абый бар инде, ул миңа Монда кибет тора, балыклар дигән. иртәнге 4-тә кибетләр әле ачык түгел. Мин беренче тапкыр бардым Наил абый белән. Наил абый ияртте. Ул инде бер 10 елда балык тотадыр. Үкенгәндер мин алып барган өчен. Килеп тә җиттек. Ул үзе тота торган җирдә форматларын бәрде инде. Балык эләкми торган җиргә сине утыртты да. Мине утыртты Менә да. шунда тот дип. Эләгә дигән иде. Дөрестән дә иң беренче миңа капты балык. Беренче зур балык инде 4-тә 700, аны чыгарасың, минем гәүдә белән чыгарып кара әле син. Чик алып китмәгән әле син анда балык. Иң беренче чыгардым да, әйтәм балык тотып шәмхә матур гына. Юк, теге дөрес нитмәгәнмен, тотмаган балыкны. Ну, эләкте дә инде үлеп китмәсен дип капчыкка тиядем дә, мин тиз генә буа кайтарып куйдым. Иртә белән төш чыгып бара, әйтәм менә балык тоттым. Тотмагансыңдыр әле, Наил абыйң тотып биргәндер дип миңа әйтте. Төш шанмый, шанмагач үч итеп, Исеме ничек төшчән? шул Резидә. Шул. Резидапа, син нәрсә инде, син килоңа ашамыйсыңмы әллә? Моны кебек дөресен сөйләүче кеше юк бит ул дөньяда әле, тумага. Аннан кич җиткәнче икенче сазанны чыгарып, ансы 4-6 бер сабыйсы, икенчесендә кәше сөйләшеп алдык без сазаннар белән. Кичкә инде тәмле иттереп, тёща, әни, әби пешереп бирде шушы сазан. Ул бир. Мин дә ашаган кебек булдым, беләсеңме, син шуны әле тәмле сөйләдең. Ашагандай булдым үземдә. Ярар, әйдә без рецептка күчик, безнең ярар, сөйләшеп кенә эш бармы бит әле ул? Менә баклажан. Баклажан ишәтәбез хәзер. Рамил баклажан туралы бетте, моны хәзер нәрсә эшләтергә кирәк иде. Моны эшләтергә, минемчә нәрсәдер бутарга кирәк. Нәрсә бутар кирәк. Беләсеңме, нәрсә бутыйлар узган сезоннарда? Монда бит безгә бик күп оста кызлар килде бит эшләп пешерергә. Баклажан турагач аны туз белән бутап куялар. Ничектер согыш чыгамы, нитәме, шундый нәрсәдер була инде. Нәрсәсе чыга инде. Менә син бирәм бу савытны. Монда син хәзер баклажан саласың барысында. Бушат. Бушатам. Кызлыйсың, борышысың, майлыйсың да, һәм мин аны кыздыра торам. Я сиңа ярдәм итәм. Бераз гына ни өчен? Чөнки безнең тапшырыбызның вакыты бераз гына шулай ук. Аңладым мин сине. Карды, мин сиңа ярдәм итәм бераз гына. Наилә. Шуланмы? Наилә. Мин пешергән ашамагыз дим. Ярар, кыздырабыз, кыздыбыз, борышлыйбыз, майлыйбыз. Син үзең эшләйин, дияме? Синең куллар белән булсын бу. Синең куллар белән булсын. Син кыздырырсың, мен синең тәмле краш тапшыруыңны алып бара торбам. Әйдә, алып барасың. Алып бару дигәннән топ-клипны алып бара башладым бит. Рамил, иң авыры топ-клип алып барганда нәрсә? Сценарий ятлау, камерага карап тору, бәлкем үзеңнең җырыңны игълан итү. Бутама мен син, бутама. Так. Туз борыш. Так. Хатын менә булайрак Син эшләгәндә сөйли белмисеңме әллә? Буталана мен таба җиңәсе килә минем, таба җиңәсе килә. Белмим, булыр микән, юк микән, гомумән Топ клип алып барганда иң авыру вакытында килү. Йокыдан торып. Иң мөһиме. Сценарийны үзең язасыңмы? Язып бирәләрме? Менә мин сценарий яза торган кешегә ошаганмы? Бик. Әйе. Так, таза булды бугай моның. Борышында өстенә. Шалт. Ничек? Мин тизрәк эшләргә кирәк. Менә беләсеңме, без әгәр дә закка сусак, син монда җиңү түгел, хәтта пешергә дә куеп бирә алмаячаксың баклажаннарны. Наилә шулайракмы? Шулайрак. Моны ха бутыйбыз. Стек. Бутыйбыз без аны кул белән. Син кара. Әлбәттә, май салдыңмы соң? Май салдым, әйе. Салдыңмы син анда? Менә хәзер син күп саласың да. Обау. Әйдә, була май бар бит ул бездә. Наилә мин түгел, Булат. Әйдә, эшлә. Рамил. Вакыт. Айтып. Тәмле иттереп хәзер. Кабыр баскан бармы әллә кашандыр? Әлбәттә. Юк, гомумән син инде нәрсә эшлисең менә? Идә мин ашсуга килгәндә беренче пешергән бармы? Ашсуга пешерәм. Иң җиңел әйбер пешерәм мин пилмән, ролтын күкәй кыздырам. Вакыт булганда рагу ясыйм. Рагу? Әйе, хатын идә булмады. Рагу нәрсәләр? Ит белән? Только ит белән. Анда берәр юк, яшелчәләр юк. Идә нәрсә бар шуның белән генә. Юк, хатын идә булмагандайсың, сез җәй айларында бергә яшәмисезме әллә чынлап та? Юк, яшибез инде, бераз кунакка кайтып китә хатын, миннән ялыта, мин анардан ялытам кайсы вакыт. Балаларны син калдырып китмидер бит инде? Юк инде. Балаларны җыйып китәдер бит. Конечно. Булат, булды бу. Булдымы? Булгач әйбәт. Сорау бирергә җиңел ул. Баклажан кыздырып кара әле. Кыздырам, син нәрсә эшлисең бу? Мин хәзер суган турыйм. Анда безгә фаршны кыздырып алырга кирәк булачак. Менә фарш кыздырыш өчен сиңа мин иң зур табабызны бирәм хәтта. Булат, син тәмле иттереп кыздыр. Әйдә, син тәмле итеп тура, яме? Давай. Кара җәй аенда онытылган икән бу. Җәйге каникуллардан чык кыздыру. Дуслар, без монда бераз гына кыздырып алабыз. Кыздырып, май исләре хәзер чыгачак, бераз гына монда төтен булачак, шуңа күрә сез тәмле крәштә, тәмле реклама карап алыгыз. Карагыз.
Муз ТВ телеканалында тәмле күрәш тапшырубызның яңа сезон дуслар. Инде 6-нчы сезон башланды һәм әлеге 6-нчы сезонның 1-нче тапшыруына без чакырдык Рамил Шараповны. Топ клип тапшыралып баручысы минем коллега, артист, әйткәнемчә юморист, пародист, гомән пародия дигәннән әле хәзер безгә бераз гына синең актерлык станда тишергә туры киләчәк. Һәм минекендә күрергә туры киләчәк сиңа дип әйтик без. Дуслар, бүген без Зәйдән Наилә исемле телевизион тамашачыбыз юллаган рецептны әзерлибез. Дөресрәк әзерләгән Рамил. Әгәр дә Наиләнеке кебек килеп чыкса, Кукмара бүләген ала Рамил. Әгәр дә килеп чыкмаса, мин инде теләп торам, Наилә ул бүләкне сез алырсыз дип бүләк китәчәк Зәйгә. Дуслар, сез дә үзегезнең оригиналь кызыклы рецептларыгызны безгә юллагыз, яме юллагыз, языгыз. Бәлкем сезнең рецептта безнең тәмле көрәш тапшыруында катнашыр. Я Рамил буламы? Мин әзер, Булат. Син реклама барышында кара, күпме эш эшләдең монда? Син баклажан гына кыздырдың. Мин инде суган турадым, помидорны турадым. Менә күрдеңме мин бәрәңгеләр матур гына ята. Шунда юкка итеп. Үзем кебек, үзем. Синең баклажаннарың да шунда юкка. Бәрәңгеләрең дә шунда юкка. Менә хәзер шуны матур иттереп, тәмле иттереп бутап аша. Һәм инде әлбәттә без моны хәзер Булат, беләсең нишлибез? Менә шушы тәмле бәрәңгәстенә җәябез. Тәмле бәрәңге дип ярар. Син менә understand мидер бит? Understand. Әйе, шуннан. Шуннан шул җәябез. Аннан инде безнең әлбәттә син тәмле иттереп кыздырылган баклажан тәмледер дип уйлыйбыз инде без аны. Һәм инде әлбәттә аннан соң майонезны бераз сылыйбыз да, тукта җан ахрын. Ходаем Кукмара табасы китә ахырсы. Ашысы килә башлады, Рамил. Һәм инде шуннан соң майонез белән җәябез дә һәм кертеп куябыз кая? Менә шушы ящикка. Мишенә. Әйе. Пишенә. Мин инде почти әзер. Рамил? Рамил әйдә. Озакка сузмыйк. Так. Үзең беләсең. Әйдәгез, бәрәңгесенә хәзер матур иттереп, менә Шулай итеп саласың моны яны. зур кашык белән. Әмма уйлаган ишин аударасың гына дип тындырырсың, шул. Юк, инде ничек мондый матур. Мәл, алыштырыйк әле әйдә. Рамил. Мәрусина. Эшеңне синең. Мин сиңа монда ярдәм итермен бераз. Әйдә. Гомумән, рецепт күренеп тора инде, без татарлар ның дип әйтик, иң яраткан ризыклары монда, ул да булса бәрәңге һәм ит. Бәрәңге ит булса, Барсы да була. Наилә каян таптың бу рецептны? Ләкин Рамил күреп торасыз, бик бәрәңге ит ашаган кешегә бик охшамаган. Ул балык ашый. Балык. Күбрәк шуңа ябыктыр инде ул. Юк, мин күбрәк балык тотам. Хатын яратамы балыкны? Синең гаиләң менә, синең хатын, улың, кызың бар. Гадәттә шулай балыкчының гаиләсендә балыкны бик яратмыйлар. Сездә ничек ул якта? Бездә балык ашарга яратар, ләкин балык шис тартырга яратмыйлар. Ага, син аны шис тартып кайтасыңмы? Кем шис тарта? Кайткач инде әлбәттә хатын Земфира шис тарта аны. Җылый булса да шис тарта ул аны. Балык асаплана икән. Шуңа күрә ул һәрвакыт мин балыкка киткәндә Тотмасаң җар. теләге тотмасаң ярый Ходаем. Нормальный мужиклар кебек балыктан ничек кайтырга кирәк ул? Шулай дөрес әйтәме? Но мин андый түгел. Юкмы? Рулда китәсең. Юк, миңа күп иттереп ашарга тиеп җибәрә ул кыяр, помидор, күкәй. Кара, күкәй дигәндә менә чынлап та шундый ниндидер бер ышану бар дип әйтим, туктар сүндерәгә без менә. Шундый бер яшәп килә. Әгәр дә балыкка күкәй алып барсаң, балык эләкми диләр. Каян чыккан сүз ул менә? Син беләсеңме ул берне танышмы? Миңа Инстаграмда комментарий калдырганнар булды инде. Рамил күкәй алып барсаң балык эләкми бит инде. Мин ничә тапкыр тикшереп карадым, әйме. Күкәй белән барсаң да балык эләгә. Күкәйсез барсаң да шулай. Эләгә. Шуңа баш катырмагыз. Ул сорау белән дә әйдә түгел. Мин әйтмәм, үзең. Әйдә. Бик кызык, әмма бик рәхәт. Син бик матур башлаган идең. Әйтер янасы җиңелсә булат, син гаепле дип. Җиңсәм мин шундый молодец дип. По-любому син гаепле мин җиңелсәм, потому что синең тапшыру. Менә син топ клипка килеп кара әле. Әйдә, кайчан чакырасың? Күрсәтәм мин сиңа. Күрсәтермен мин сиңа анда нәрсә иң авыры. Иң авыры Булат ул әлбәттә. Тамашачы юк бит инде камерага эшләү. Бер үзең сөйләп тору дип. Әйе, бер Үзең белән сөйләшү ул бит беләсеңме нәрсә? Юләрлекнең беренче. Ну мин булай да 50-50. 50-50 дигәндә мин синең Инстаграмда күргән идем. Бик кызыклы акциялар эшләп торасың икән син анда. Шигырьләр яздырасың икән карбызга. Әйе. Карбызның ахыры ничек бетте инде ул? Карбызның ахыры бик тәмле генә. Син гаделсеңме ул шигырьне юкмы? Шигырьне хәтерләмим. Ничектер ике карбыз тотып басып торам, тешне кысып елмаеп. Әйе.
Хатын келе тагы 2 кавын күтәреп, шундыйрак. Шундыйрак. Ничектер мен тегәл түгел, ләкин күп язучылар булды. Инде Рамил, 100 сумга калгансың, менде 100 сум гына уйнаталар, мен аны күбрәк уйнатмыйча, менә күрдең, безнең татар халкына ярап булмый. 100 сум белән Әле күбрәк кәмет итәр әле дип. Сулыйлар. Инде күбрәк сал дип. Күбрәк сал, менә уйлап торабыз. Салдырганмы, юкмы? Игрәкләр дә Ярап булмый халыкка. Акча ярата торган тамашачылар. Әле бер сөз гына апаң. Жмот икәнсең. 100 сум бит ул, 100 сум гына. 100 сумга апайым беләсеңме нәрсә алып була? 100 сумга. Охо-хо-хо. Бер батон сөт авылдан. Так, булат. Кибеттәгесе кыйбат. Авылда нидәрен алсаң арзангарак чыга. Так, миңа кашык бир. Ассистент. Хәзер без шушы Менә рәхәтләнеп майонезны майонез тундырабыз да. тундырабыз да сылыйбыз. Сылыйбыз. Һәм Әзер. почти. Наиләкәй шулайрак чыгам икән инде бу хыдаем. Белмим, әйтәм. Миннән соң Әле ашамадың ашап син. карамыйча әйтә алмаячакмын. Син булат моны ашыйсың киләме? Әлегә ничектер юк. Ну булай бу. Шуп карасын әле. Аппетитный вроде бы. Ярамил булдым инде. Ну ничек? Әйбәт Мин күренә. әзер бугай. Бик аппетитный күренә бугай бу. Мин машсы килә башлады дөресен әйткәндә. Әйтә син беренчерәк ашап кара әле. Йо, Азатик. Әйдә. Аны булай да мин беренче ашап караячакмын. Әйе, ярты сәгатьтән соң мин. Әйдә, аш ишеген аш. Арамил. 1 2 3. Син ни сүзләр әйтеп? Әпсен, тепсен, наиләне җиңерлек булсын. Мин әллә бисмилла әйтәсен дип торам. Масы чыккач ашаганда. Рамилнең бисмилласы шундый әпсен тепсен дигән. Я Рамил, әйдә, бер кызык эш алабыз синең хәзер. Әйдә. Рамил, безгә менә тапшыруның продюсерлары бер кызыклы рубрика тәкъдим иттеләр. Мин моны кабул иттем. Сиңа да ашар дип уйлыйм. Димәк, мин хәзер чиратлашып синең. Башта мин күрсәтәм бер әйбер. Кемнедер, бәлкемдер бер ситуацияны. Син белергә тиешсең, нәрсә күрсәтергә тырышам мин, яме? Яхшы. Аңлашылдымы? Инде бер Мин сине аңлыйм инде. Син белергә тиешсең. Аңлашылды? Әйдә торып Кара, димәк. Ул 2 сүздән торамысың? Ага. Димәк, син утыр. Утырың. Анарга утырдым. Әйе. И без чабабыз. Ат! Елмая ат! Акча бирә атка. Сиңа кушырга. Без ерак барабызмы? Юк, без атта бармыйбыз вообще. Син көннәсә Син нәрсәдә барасың? Бакта мин. Юк. Нәрсәдә? Шәһәрдә. Ну, машинада. Юк. Нәрсәдә барасың? Шәһәрдә тагын нәрсә бар? Шәһәрдәме? Әйе. Трамвай бар. Менә, ярар. Булды трамвай ярый. Син трамвайда барасың, мин киләм дә. Кондуктор! Нинди кондуктор? А? Нинди кондуктор? Ужасный кондуктор. Нигә ужасный? Чөнки синең ужасный йөзең. Юк, ужасный түгел. Елмая торган кондуктор. Молодец, менә елмая торган кондуктор, бирбишне. Елмаючан кондуктор. Белдең. Әйбәт. Хәзер син миңа шундый сүзне уйлыйсың да? Уйлыйм, әйе. Продюсерлар әйткәнне инде. Күрсәтеп Мин барыйм. күрсәтәсең, әйе, мин белергә тиешмен. Белерсеңме икән? Әйдә тырышып карыйм. Син әзермесең? Мин әзер. Так, мин башлыйм. Әйе. Так. Индирект ситуация. Так, син килеп кирдең. Син укытучы балалар басты, әйе, укытучы, утырыгыз балалар. Яни син хисле укытучы. Син романтик укытучы. Син исерек укытучы. Әстәгъфирулла, так. Син елмаючан укытучы шулай ук. Син яхшы күңелле. Син фотомодель укытучы фотомодель син. Так. Нәрсәсең ул син? Хатын кыз укытучы икәнне белдем инде мин. Ансы аңлаш. Хатын кыз укытучымы шул? Әйе. Ләкин фотомодель. Шәрә укытучы. Так, килмәде, әйе. Так. Ну, хисле укытучы мин булды. Хисле? Романтик? Ярдәм ит инде. Ну, хисле романтик тагы нинди укытучы була теге журналда нинди укытучы? Фотомодель бит инде. Playboy. Журналда. Булатыңны урыйм. Юк, әйт, булды. Обложка журналда нинди? Топ, тагы нинди сүз белән? Модель. Топ. Нинди кыяфәт, нинди булырга мөмкин тагы? Ул укытучы, ул нинди журналлар? Нинди журналлар инде? Шаян. Матур кыз, матур укытучы ул. Ул нинди укытучы? Кул.
Инде кул. Cool деген журнал білмеймін нәрсе деген. Сен оқымай ба? Айт енді, айт, болды. Огонек. Оқытушы ненде? Білмеймін. Кесілер дейді, демейтін Ну, демеймін. мына шуны икенчилери тағы да мына топовый буянылған. Гламур. Гламур! Гламур! Первишіне. Ішке, Булат. ішке, гламур оқытушы. Булат. Әліге есеп бірге бір. Гламурныйна. Гламурныйыңны. Ярар. Рамиль, әдет тағын бір әрні. Айда тағын бір. Қазір мен ойладым. Давай. Мен күзетем қазір. Қазір сен. Мен келіп кірем шылық. Мужик. Папшық білән. Қыш бабай. Осал қыш бабай. Молодец! Қарады, бик тез болды әлі бұл. Ешептір бик тез болды. Сен әйбет аңлаттың. Мұсын бек яқшы аңлатқан. Мен яқшы аңлатқан. Қазір мені тексеріп қарап жүрсіңді. Әйде, Рамил, сенден тағын бір. Айда. Әліге екіге бір. Сен де көрсет. Гламурный қадар сузасың мекен, жоқ мекен? Давай. Мені көрсеткен кебек яқшы етіп көрсетем. Аңлайышлы болсын. Гламур кебек. Оқытушыны бик тез берген, әйде. Сен әзір? Әзір. Тышқан күсе қуян түгілінде о. Емран, суслик. Индидер. Хамяк. Нәрсе барған ки, кенгуру. Урман! Урман, ну урманда инде аңлашыла. Кім жігіріп зерейін шойттырып. Кірпе. Тоқтал, ол әрсе қуян бала бет инде. Қуян, суслик, тағын кім зай. Кішек, бұреті өбеді. Тілке. Кімсің ол? Нендерек көрсетсем ема? Ағаштан. Тиен! Тиен, ну тиенді мен мұндай қыбырда бірінші тақырғамды тиенді. Кен пиу-пиу секіріп жүрейін қат. Пиу-пиу. Тиен. Пиу-пиу. Тиен, ненде тиен? Бұл соран тиен. Дұрыс ма? Дұрыс саран тиен. Афарин бізге тәмлі кірашының ең яқшы актерларына Рамиль Шарапов Хан Булат Байрамов. Исәп 2-2, демек 2 бізде жеңдеттер жетіп тұрыр. Ярар, қыланып көрсеттік, сізге де ұшағандар деп шанып қалабыз. Күтәбіз. Қазір дегустация уақытын. Енді сенің, мына бұл Мәскеу баклажан дейдің ғана сен? Мәскеу баклажаны дегустация ясысығына қалды пішіп шығады. Қазір біз аны біргелешіп, ортаға салып, ашибыз. Һәм белгілейбіз, жеңерсің мекен сен мына бүгінгі тапшырыда, жоқ мекен? Кім білген бейт? Я таба сенен, я таба зейге кетешек. Я зейге наилеге ме? Сен бірінші қауып қарайсың пішірген. Сізде достар, башқа каналларыны қарамағыз. Татмус ТВ телеканалында қалыңыз. Тәмлі кірәш. Достар, тапшырыбызда мен ең яратқан уақыт, мен ең яратқан момент, мезгілер деп атаймыз аны. Ол да болса дегустация. Дегустация. Жоқ, мен сен чек пішіргенді көрдім, шуан көре мен бүгін ашамын. Пішіп шықты, достар, не қайып пішіп шықты, қойсы бірін алабыз, әйде? Әйде, сен де аша, мен гіне түгіл. Әйде, мен де ашайым. Ну, сен бірінші мен әйтеймісің кім жеңді, кім жеңмеді екені? Мен бет рецептіні білем. Нен дейсің ол? Білесің ма? Шулайырақ еді бұлай? Жоқ, әйде, анасың кайфың бітер. Башта ашап қар әлі. Мен аңладым. Мен де ашап қарайым. Мен сау бұлай. Мен сіздер артығы бір секетім әлі. Так, Рамилнің рецепт башта қонақтарға енді. Өзің ашап қар әлі башта. Бигірек сен кең көңілді екенсің Булат. Сенің фигурың бойынша сен шұңғатыңды ашайсың деп білем мен сені еді. Рахмет, мен үйде мачоға да көбірек салам. Мачоға? Си, мәші. Мәші. Сізден шек пісейділер мәші ме? Бізде пісейділер. Бізде марсы дейді. Марсы демейлер бізде. Біз аңнан түгел. Біз тегіннен. Аңладым. Так. Бәріңіз пішкен бекен. Пішкен де білесің ма? Ол найләнікі пішмәне, менікі пішкен бұларға тейін. Әде сенде ашап қара қарадың. Әде сен бірінші. Әд. Ашарлық. Мақтап. Хо. Бұлай тәмледе болған кебек? Найлә. Қой. Сенің үшін. Ең мұхимет тұзы жетерлік, тұзы болған мені. Артық тұзы да түгел кебек. Әм тұзсыз да түгел. Мен өзім? Мен шок я. Неужели мен бұлай пішері білем дейп ме? Қатын есімін шығар Земфира. Земфира. Рәхәтләніп пішірт. Мына бұл рецептіні Рамиль шуны қәтлісті башқарған.
Әйе. Мин сиңа өйрәтәм, аннарсың син башкарырсың. Бәрәңге ашый каман, баклажан ашап кара, ашадыңмы? Каман ит белән бәрәңге ашый. Син беләсең, ул нинди файдалы бер баклажан. Ушуның хәтле файдалы. Файдалымы? Юк, чынлап та файдалы бер. Мен баклажаннарны җыеп ал да ашарсың, яме? Ә мин ит белән бәрәңге. Һәм майонез. Беләсең, майонез салганга да тәмле ул сине. Чынлап та исә моны тагы да тәмлерәк итеп буладыр. Әгәр дә соусы башка булса, аның соусы үзгә. Сездән чыгып бер үзгә дип әйтәме? Башка менә яра. Соусы башка. Менә аласың май, ак май, эретәсең. Шунда ун саласың. Он белән эретәсең дә син яшә катып карап торма алай. Үзеңнең матур кашларың белән. Аннан соң шунда сөт истисең дә, бераз гына кайнар утта менә шулай тотып, өстенә менә шул соусны агызасың. Туктале, сиңа моны кем әйтте? Җигендә Наилә җибәргән рецептта шулай дип язылган. Шушыны мин фотодан күрергә тиеш идем. Аңларга тиеш инде. Кайнатылган Төшенергә сөт белән, әйме? Беләсең сәр, монысы инде синең проблема. Наилә, рәхмәт. Рәхмәт. Наилә бүген җиңүче. Эй, Наилә, мин синең өчен идем. Шулай да Рамилгә дә зур рәхмәт. Наилә, котлыйбыз сине өчен күңелдән. Инде шушы нинди бүләк күрсәт? Тукта, бүләге менә бу. Менә бу бүләкне җибәрәбез без Зәйгә. Кукмара Сәүдә маркасыннан. Менә бу искиткеч шәп, әле өр-яңа. Күрәсеңме? Мондый таба хәтта минем өйдә дә юк әле. Әйме? Юк, аларга. Наиләдә булачак. Наиләдә булачак. Менә несокрушимый сила гранита менә бу яңа ультра линиясе шулай ук. Сезнеке, Наилә, бик зур рәхмәт. Инде Әйе, булат табаны җибәрәбез. Суда җибәрәбез. Тапшырыбызның спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы, ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба, һәм инде Германия технологиясе буенча, яңа технологиялар буенча ул үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм беләсезме, һәр төрле Кукмара савыт-сабасын алганда кәчтүрел буламы ул, таба буламы ул, казан буламы. Карагыз, аның төбендә менә шундый логотип Кукмара дигән логотип булырга тиеш. Димәк, бу чын Кукмара табасы, яхшы сыйфатлы Кукмара табалары. Алыгыз, пешерегез, сыйлагыз гаиләгезне, үзегез дә пешерергә өйрәнегез. Ә бу таба әйткәнемчә китә Зәй якларына. Наилә, без сезне котлыйбыз. Ярар, җиңмәдем. Җиңмәдем инде. Эй, теге елмая, шатлана. Ярар, мин бу Кукмара табасы артыннан тагы синең яныңа керәшергә киләм әле. Киләсеңме? Әйе. Наиләне тәбрик итәм. Наилә, син өчен күңелдән тәбрик итәм. Бу таба сиңа, бездән. Бездән 2 лайк. 2 лайк, әйе, шушы Кукмара табасында ризык пешергәндә Булат белән безне искә алырсың. Чын күңелдән тәбрик итәм. Бәрәңгеңне пешереп бетер. Рамил, син үзеңә зур рәхмәт яма. Вакыт табып килдең. Пешердең, бик тәмле килеп чыкты. Дөрес булмавы инде, булмавы ансы синнән тормыйдыр. Инде менә ничә Хәзер беләм. Сөтне кайнатырга кирәк. Белән аңлашылды. Мисия тагын язып җибәрмен, яме? Сөйләштекме? Бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Сиңа бик зур рәхмәт. Гаиләңне, Земфираңны, улыңны, кызыңны сөендер, гаиләңне, тещаңны. Әйе. Сөендер менә бу рецепт белән. Дуслар, сезгә нәрсә диясем килә? Юллагыз кызыклы рецептларыгызны безгә. Адресларны экранда күрсәтелгән. Һәм инде сезнең рецепт буенча да безнең киләсе кунакларыбыз, артистларыбыз, җырчыларыбыз пешерәчәк һәм сезнең дә Кукмара савыт-сабаларын, табаларын ату мөмкинлеге булачак. Дуслар, тәмле көрәшне атна сайын Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыгыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле. Топ клипны да карарга онытмагыз. Онытмагыз. Очрашырбыз Татмус ТВ телеканалында. Сау булыгыз. Пока-пока.